Яңы малай килде, сестәре кара бөдрә. Ошы бөдрә сесе менән көндә төшемә керә. Енем һөймәй бөдрә сесе, акыздар аңламайдан. Ошының бөдрә сесенән күзләрен аламайдан. Ничек елмая белә бит шундый матур иттереп. Нигә ирешүгә йөрәк катыуымды киптереп. Ничек елмая белә бит шундый матур иттереп. Нигә ирешүгә йөрәк катыуымды киптереп. Шуннан бире үдемдән дә күңелем әллә нишләп. Асылым әтие шуның тулкын сәсләре. Буның кебек бөдрә сәсләр кыздар дала бик кирәк. Әйтегез, сәер егеткә шундый сәсләр ни кирәк? Ничек елмая белә бит шундый матур иттереп. Нигә ирешүгә йөрәк асылымды килтереп. Ничек елмая белә бит шундый матур иттереп. Нигә ирешүгә йөрәк асылымды килтереп. Дәвенә күргән һайын каршыма килгән була. Төштәрен балкытып тип елмаеп килгән була. Елмай һын